başında talları Muңlanıp kibrele topuna Ufamның бәхетле таңнары Алырға құйрығын ұранар Havada сиисләре Мұң болып шақыра иркәли Ufamның жыр толы кишләре Алырға құйрығын ұранар Havada сиисләре Мұң болып шақыра иркәли Ufamның жыр толы кишләре Şeşkede yaktına saklana məhəbbət sirləri Yaşlıqның üzünə aşıqı Ufamның yıldızlı günləri Alırğa quyruğun uranlar Havada sirisləri Muң bulub şaqıra irkəli Ufamның yıldızlı günləri Alırğa quyruğun uranlar Sirisləri Muң bulub şaqıra irkəli Ufamның yıldızlı günləri Yaşlık ol, məngeli fəkirə Sağınır kimlərdir kimlərini Yaktırsın her vakit köyde Ufamның koyaşlı günleri Alırğa quyruğun uranlar Havada sirisləri Muң bulub şaqıra irkəli Ufamның jır tolu kişləri Alırğa quyruğun uranlar Havada sirisləri Muң bulub şaqıra Ufamның jır tolu kişləri Muң bulub şaqıra irkəli Ufamның jır tolu kişləri Ufamның jır tolu kişləri Tarih tüpkülündən Bulgar tatar bulub qalıqdı. Hətiri haq, namusu aq anın Sinbikəsi bulğan xalıqның. Türklərgə türtüb bastırsa da Qur'an utu canın yaptırttı. Günün budu, dinin bu olmadı Mərcəniye bulğan xalıqның. Qadirli bir asıl jevher itib Tatar tilin jirgə tanıttı. Dilin kesip anın kaplap bulmay Tukayları bulgan xalıqның. Katlamlardan yeşil şıtın bulup Türme taşın tişip kalıqtı. Tutkun itip tezlendirip bulmay Musaları bulgan xalıqның. Sözün eytir, misyesin öter Sıklandırıp ılpar tarihini Şırlar yutmaz, vakit ütralmaz Tatar degen büyük xalıqны. Zamana mönersiz suluğundan Şatnağanda xət teymənlər Əşi jildən kusub iyile bügüle Işıq jirdən küplər kilgənlər Zəhər qışlar, aşqır buran yarıb Aprel jitkeş yazgı bir günde Təvgi batır şeşkəsin turayta İn ağırı mine şul gülge Tukayda bir şulay zamananın İn karanğı jahil şırında Uz kavmin yaktılıkka deşken Dan jırlagan halkın turunda Hem şul aprel жылы kulu bilen Sıypa balgaç buzlu tanlarını Süngen kümüllerge ümit tulgan Jırlı itken biznin janlarını Kupler kilgen Min de bu dünyaga sürem salıp tudım aprelda Kildim de bil Emme tukay bulup tuğa almasın de bir günde Uz tilinde vakit mizgil sanıy Leysen yava andan kar kaplıy Mizgil güne misin bu dünyada Tarihlarını tarih kabatlay Zaman salkın ali
Күрт астында жылы көтә гөлләр, тугайлар. Халкым исән булсын, яктылыкка яз китерә, киләчәккә яз китерә торган Тукай бар. И туган жер, син газизсің миңа. Мин газизмы сиңа? И туган жер, син газизмы сиңа? Мин газизмы сиңа бу дөньяда? Бүреләрнең шартлап ярылуы, дулкыннарның ярга кагылуы җавап бирә кебек. Газиз бала, газиз миңа синең барлыгың, күңелеңдәй дәрья киңлекләрең. Йорт җиремдә якты ушак кынам, жан туңганда ярым кышак кынам. Ялгызымны озак тилмертмәдең. И туган жер, син газизсің миңа. Арып беткәч арзан ваклыклардан буыннарда янга куәт тарта. Тынгысыз жан йылдызларга тарта. Сулышыңа ныклап кулак салса. И туган жер, син газизсің миңа. Күзәтәсең минем ялгышымны. Авыр чакта михрибанлы ана, ялгышсам гүя ылпат ата. Күзәтәсең минем ялгышымны. И туган жер, син газизсің миңа. Сүзләр бармы әйтеп аңлатырлык? Кабатланмас балам елмаюы, сөйгәнемнең жылы күз салуы. Газизләрдән газиз синең барлык. И туган жер, мин газизмы сиңа? Газиз булсам, уйда йыртырсың син. Көмеш тамчы булып, яисә кар. Мин киткәндә газиз бу дөньяда. Моңсу гына яшең сыртырсың син. Юлсыз җирдән сукмак ярсаң, хәл алырга туктап калсаң, кимсенмә ут сорарга. Авыр булса, шул кешеләр иңеңә кулын салырлар. Урын бир ул кулларга. Дусларың әгәр ялгышып, рәнҗетсә сине нахакка, тырыш син үткәрергә. Авыр булса да гафу ит, чөнки шул ук дуслар килә, газабын күтәрергә. Дошманың мактап сүз әйтсә, каршыңда елмайса, көлсә, ышанма, гафу итмә. Дошманыңа кайгы килсә, вак җан булма, син шатланма, үч белән сату итмә. Йығылса синең янәштә һәм ярдәм сораса синнән, су эчер учларыңнан. Ләкин үзең бер кайчан да, йығылсаң да бер тамчы су сорама дошманыңнан. Казан театр училищесі студентлары, Татарстанның атказанган артисты Инсаф Абдулла шәкертләре, Чулпан Нәҗипова, Ринат Низамов, Алия Гарифуллина, Булат Мөхәммәтҗанов. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген бездә бәйрәм, әдәби музыкаль кичә, иҗат кичәсе. Үзенең юбилей кичәсендә шагыйрә Хади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, прозаик, драматург, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Халисә Мөдәррисова. Халисә ханым, рәхим итегез сәхнәбез үзәгенә. Сездән берничә шигырьне көтәбез. Рәхим итегез, тамашачылар да әлбәттә көтәдер. Шулай бит, хөрмәтле дуслар. Рәхим итегез үзәккә. Hürmetli dostlar, edebiyat, sanat, şiir hem jir muң yaratışı dostlar, Kazan dostlarım, Kazan okuşularım, Kazan halkı, isen misiniz? Barınız da isen olun. Tuğan dilim, күпме хикмәт,
күпме михнәт, күпме гам белгән телем. Кайгысында, шатлыгында елаган, көлгән телем. Муллыкны да, юклыкны да кичергән, күргән телем. Авыр чакта бер телемне ничәгә бүлгән телем. Нәнәемнең тулымында шыңлаган шулпы телем. Әниемнең яулыгында шәшәкле, шуклы телем. Картатаемның ат җигеп, утынга барган телем. Арадагына урман җырлап, бак буран ярган телем. Дөньяларның кулаш җәймәс киңлеген кушкан телем. Тәмен тойган, гамын җиган, сирләрен ачкан телем. Сөю килгәч, баштан ашып, бәхетем ташкан телем. Бихисап синең байлыгың, асылың туган телем. Яуда-яудаш, дуска жандаш, калалар корган телем. И телем минем, телем. И наслы да, и җылы да, и юмарт та син һаман. Тик ни булды? Без маңкыртмы, әллә ширлеме заман? Туган телдә сөйләшергә, туган телне бүлешергә. Җаныбыз хәзер саран. Кутылмасак бу хастадан, сакламасак телебезне, кемнәр хан, кемнәр яран, ни калыр сезгә, балам? Үзем хакында бу инде Шаяров Батыш язган шигырь. Чөнки еш кына шундый сорау бирәләр, шагыйрә ничек шигырь язар икән? Мин хатын-кыз. Шигырь язам 20нче гасырда. Урта гасыр гыйбрәт димә, гыйбрәт хәзер асылда. Шигырь язарга утырам, күңел тулы поэма. Уртанчының уйык башы тишек дир. Кайгырма. Кулга әнә һәмҗи балам. Типшигән сайын минут бармак арасыннан ага. Шигырь дигәнне оныт. Уйык әзер, күлмәгемнең сәдәфе кайда дир. Галстукны тагып бирче һәм магазинга йөгер. Ир хакы, тәңре хакы, өстәл ябылган күптән. Инде газәл язам дисәм, мәдхия җырлап китәм. Ары киләм, бире киләм, бакча тулы шу белән. Кайнам күрсә нәрсә дияр, бакчага чыгып китәм. Аннан үтүк көтеп тора, аннан соам сөт күбек. Дөньяда шигырь көтә үпкәләгән яр кебек. Инде шигырь язам дип кичиткәч өмет туса, кешесе ыштан чылата. Улысы сорау бирә, нигә шигырь җанлы итеп яраттың Хода, нигә? Тарелкалар, кастрюльләр басып алды уртада. Мең ваклыклар түргә уза, шигырь кала тупсада. Рәнҗи шигырь сызлый түгел, вакыт йоклап китәргә, иртән тагын төшкә ашка нәрсә иҗат итәргә. Бик тимер шишмәсе. Шишмәм, бик тимер шишмәсе. Бәллер күз яшы сыман. Таңнарында, иңнәрендә күрәннәр өсте томан. Бер чакыра, бер югала, ул белә сөю телен. Шул томаннар арасында киянтәле яшьлегем. Дөнья шиксез, шикләр биксез, төрле төстә буяулар. Белдерәмә чиләкләрдә ышанычлар, хыяллар. Гомер буе булыр дидек гел безнеңчә дөньялар. Өлешкә төште көмештә, тишекле бер тиендә. Башак үземчә җырладым. Я булмаса усал дөнья битте үз көенә. Тик шулай да, сыгылсам да, сынмадым давылларда. Чөнки синдән ишкән суым тамырда, җилектә, тамырларда бик тимер шишмәсе суы. Язмышым йөги икән, татлы да, ачы да әмма. Кадерлерәк юк бүтән, Ходай биргән шул язмышны бишегемнән күргә кадәр иңнәремдә йөртәм, илә, үгелә, киянтәм. Полиция, Будариса.
Hürmetli tomoshachilar, bugun biz birga shoira, dramaturg, prozai Xolisa Mudarrisovaning 70 yoshlik yubileyi o'ng'ayidan jiyildik. Yubiley tug'an kun bo'lg'ach, albatta endi qutlaularsiz bo'lmay, qutlaularni ochib jibarish uchun sahnaga Tatariston Respublikasi Madaniyat ministri o'rinbosari Lenar Saidjon uli Hakimjonovni chaqiramiz. Rahim etamiz. Esenmisiniz, hürmetli milletveşler, Neyse Hanım. Şundan da bizden için bugün zor bayram, şu bizim Milli Kitapxanada biz zor şaire, bizim milletveşimiz Neyse Mudarrisovaning ijod kechasini o'zlarimiz mintiga xotin qizga endi yashin sanamalarda ondan sizga qarab birda yubiley deb aytib bo'lmaydi subhanalloh. Biz endi sizning ijodingizni bek yaratamiz, bek ana hürmet etamiz. Şundan da siz bizim dilimiz, milletimiz için yanıp giyip yürüyen kişi, şahıs sizin pozisyonunuz bizge dağında kadırdılar. Tataristan'da yaşap icad etip bular. Tatar tilinde de ningi tilinde değilsen Şincir'de Tatar tilin yoklap Tatar tilinde icad etti. Bize bir batırılık, bize bir derece. Çok resimde bir rahmet. Gelecekte de yamandan yana olmuşlar, yani çok eserler kitabı sizden. Ondan insanlar ise tamam da şöyle tirip duruşunuza yazsın sizge icadi olmuşlar. İstenlik sağlık, hem de indiş kuşu fırsattan faydalanıp özümüzden ministerlikten maqtav gramotsin tapşırıp bitesmişkide sizge rahmat büyük so'z. Bek rahmat sizga Lenar Saidjonovich. Qutlov so'zi bilan sahnada Tatariston Yozuvchilar birligi raisi Abdulla To'qay ismidagi davlat premiyasi laureati Tataristonning xalq shoiri Rqayil Zaydulla. Hanım'ı biz bir yaratamız, şaire olarak da, kişi olarak, şahıs olarak da Lenar aytib o'tdi, chet yerda Tatar tilini ijod etүү qiyinroq degan ma'noda fikrim. Lekin Boshqirdiston bizning uchun chet respublika tugul, ham Tatariston da Boshqirdiston uchun chet respublika tugul. Shunga ko'ra men Yiroqda quyosh yaqinroq deydi. Shunga ko'ra sen bizga tag'in da yaqinroq deyilasan. Xolisa Mudarrisova bizning ko'rnikli shoirimiz. U o'qiyog'i poeziyasi, o'qiyog'i she'riyati bit o'zincha ayrilib tura. Bu Tatar she'riyatidan menimcha bu mening fikrim albatta. Chunki mana men bilgan shoirlar ular Atnavay maktabinden deb o'ylayman. Atnavay ise o'z navbatida endi Toptaşlar, Babichlar maktabinden. Hem şu o'zi Qodida, xalqchanda ham ziyrak, o'tkir fikrli she'riyat albatta bizning uchun bek tansiq. U bizning boy Tatar she'riyatin tag'in da boyitib jiberadi, tag'in da yangi ma'nolar isti, yangi tasvirlar isti. Shunga ko'ra bek zo'r rahmat Xolisa xonim. Siz şu yönelişte bir işleysiz, biz anlıyoruz elbette hatun kızının meşakkatlerin, matavukların, bu müziğinizin şiirde geçetkende çüğülenler, keştürüller. Lakin sizin icadka karaganda o kadar keştürüller, çüğülenler bilen artık sizde gibi sıkıntı ilamıyor. Anlarsan Xolisa Hanım, biz indi bu dünyalıkta sin deyip bir-birimizga endişemiz. Men indi her zaldan, sahnadan bo'lgach sizga ko'cham. G'afur siz bitali To'qay aytmishdi, u endi bizning she'riyatda, bizning adabiyotda tabiiy birdir. She'rgina yozmaysiz, siz g'ajoyib darajada
мамықлы шундай телегіз хикаялар жазасыз. Міне қалқос хикаяларыңыздың мен енді неге нәрсе деп айтылар енді жан атары. Мен бик яратам, анда мен тек шукшин үстүбүндө әлбетте ол тиги шукшинча да түгел. Анда тиги юмор да бар, лирика да бар, бүтүн әдебиятның бүтүн исмирлери балкый бул сиздин хикаяларда. Siz өзегізіне ғажайып дәрежеде ұста проза етіп көрсеттіңіз. Әйінде міне мұнда меніңше міне Башқұрт Дәулет драма академия театрынан да келгендер бәхет хақы ол енді міне неше жылдар бара, дегелгене 10 жылдан артығырақтыр. 11 жыл. Һәм хаман тамашашылар яратып керей. Ол міне мен өзім де сәхне әсерлер язған кіші olarak аның бәхәсін білем, аның ол жеңіл сыман тыйылырға да мүмкін, мелодраматик әсер. Ләкин аны язу, жеңіл әсеріне көмен язу ауыр. Шуңа күрә сіз драматург olarak біз мәртәбәлибез. Һәм сезнең әлбәттә иҗтимагый эштә, сез бит инде район күләмендә зур урыннарда эшләгән кеше, халык белән. Булар барысы да минемчә ул сезнең шушы олуг шагыйрә булуыгызга ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Менә sizning kiyuğizge, sizin bayramınızga biz maxsus medal işlettik. Bu birinci номер. Tatariston Yazuvchilar Birligining adabiyotda qozonishlar için deb ataladi. Medali hem eng birinchi sizga sima topshiruvima big shot. O indi Allah bilsa seni taşlamaz. Lakin en mühimi sana sağlık, selametlik dileyim. Ömrün uzun olsun, kalplığın kısa olsun. Bayram sahnesinde Halise Müderrisovaning yoqtashi, Qozon shahar boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Güzel Ramzil qizi Sag'itova. Güzel hanımını da alkışlar bilen karşı alsak. Hayırlı gün, hürmetli Halise appa, hürmetli yazıcılarımız, alimlerimiz, hatta mene Başkırstan'dan Dila appa Bulgakova da kelgen. Men şok kattım, Dila appa mene şu yaşında. İki respublikani birikib yeri. Liliya Sag'itullina bugün bizden bilen Liliya appabız. Hem elbette benim yoldaşımı şulay hürmet edip kelgeniz için barınızga da zor rahmet. Men elbette kütmegen edim şu kadar kişi gelir dep. Hatta Bashqirt Akademiya teatri vakillari da bor, rahmat sizga. Elbette Halise appa turunda söylaganda mene xotin qiz deydilar. Evet, şairlikni nechek birga olib borgan. Lekin men o'zim boshqarma komitetida ishlovchi kishi bo'larak men shoq qatam umr bo'yi shu boshqarma komitetida u bit anda bir narsaga da vaqt yetmaydi. Siz nechek bo'lay saqlandingiz Halise appa? Men hozirgina uni ayta olaman. Chunki 23 yillik Ufada chog'ida siz shunday edingiz, hozirdan ham shunday. Albatta endi mana Kustimesin, subhanallah. Biz şairiyagina tugul indi dramaturg, endi Başkırtstanda bigrak da Halise appani jırlar avtori bo'larak bik yarata idik, hem yaratalar әле de şul balan jırlari bit tungi uramlar, alar Qozonda da bik tanılgan. Şuna күрә, әлбәттә монда менә бу шагыйрьлек таланты белән хатын кыз сизгирлеге дә бергә үрелеп килгәнгә дә шулайдыр күңелгә үтеп керәдер бу җырлар. Халise апа, әлбәттә шагыйрь кешегә илһам теләү
белән шунда шикләнер идек, ләкин инде хатын-кыз буларак сезгә матурлык, рәхәтлек, хәзер инде менә бу тормышның бөтен ничектер кабатланам рәхәтен тоеп, күңел тынычлыгында яратып, сөйлеп, сөенеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Зәбәрән. Тәрәзәмне кайырып давыл кирде. Дер селкетеп тынган күңелне, йокы баскан күзне чагылдырып, давыл үтте телеп күгемне. Тәрәзәмне кайырып давыл кирде. Давыл изли үзенә тиңнәрен. Син сагайып күзләремә бактың. Тик аларда курку күрмәдең. Син алардан юаш курку көтмә. Бу күзләрдә ялкын, кус күмер. Тын күлеңнең төн буйыгы түгел. Давыл окшарлагы бу күңел. Тәрәзәмне кайырып давыл кирде. Давыл аңлый минем җанымны. Тәрәзәне барып ябып куйдым. Тик туктатып кара давылны. Халисә Мөдәррисова шигырияткә утлы һәм давыллы йөрәге белән килеп кирде. Шигырь язуның яну, йөрәк газабы икәнлеге аның һәр әсәрендә диярлек ачык күренә. Халисә Мөдәррисованың йөрәге бар булмышы җырларында түгел, шигырьләрендә. Җырны тыңлар өчен күп нәрсә таләп ителми, ә шигырьне уку һәм аңлау өчен һич югында туган телдә укый яза белергә һәм шигыри йөрәкле кеше булырга кирәк дип яза Наҗар Нәҗми. Халисә Мөдәррисованың 1995 елда нәшер ителгән Былтыргы көз китабына кереш сүзендә. Кулгали Сәйф Сарай Кандалыйлар чырларыннан башлап, хатын-кыз илаһи зат, матурлык чыганагы итеп сурәтләнә. Хатын-кыз бөеклеге, аның гүзәл эшләре, нәфислеге турында шагыйрьләребез бик күп шигырьләр иҗат иткән. Халисә Мөдәррисова хатын-кызны тормышта да, мәхәббәттә дә бөек зат итеп күрергә тели. Чөнки аныңча дөньяның кешелекнең иминлеген дошманны куркуга сала торган бомбалар түгел, ә ана карашы. Ана моңы саклап алачак. И кешелек. Дөнья бишеккәе иминлеге ана моңында. Көчең синең бомбаларда түгел, хатын-кызда, бишек җырында дип яза Халисә Мөдәррисова. Халисә Мөдәррисованың шигырьләре дә, чәчмә әсәрләре дә бер гуманистик идея эштәлегенә ия. Халыкның яшәү көче, аның рухи байлыгын, күңел сафлыгын, кайнар тойгыларын саклый алуында икәнлегенә басым ясый. Әдәбият белгече, тәнкыйтьче Суфиян Сафуанов. Халисә Мөдәррисова. Моңлы карт. Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназиянең 2-нче сыйныф укучысы Зифа Сафина сөйли. Карт әти музыкант түгел, җырчы түгел табында. Шулай да моңлы карт дип йөртәләр авылда. Җыр төсле бабам хезмәте, әкияткә тиң дөньясы. Шагыйрьдә, рәссамда түгел, гади балта остасы. Кызлар игендә чайкалган кендесе, чиләге, ялкылдап һәм янып тора кәрнизе бизәге. Бабам күңеле кебек киң, капкада сыр, бөдрәләр, ялкылдап һәм янып тора кәрнизе бизәге. Babam күңелек беккин, капкада сыр, бөдрәләр. Кояшка табан ачыла ул ясаган тәрәзләр. Шелтәләнгән, бизәкләнгән, аерым код табылган. Авылның һәр йорты аның кулы белән салынган. Аның моңа торып калган өстәлдә һәм ишектә сабый тәүкат дөнья күрә ул ясаган бишектә. Карт әтинең кардәшләре хәтта дөнья куйганда васият итеп ясатканнар, каберләргә кыймада. Карт әти юк инде күптән, ләкин халык телендә гади түгел, моңлы карт дип йөртәләр бүген дә. Үзенә ул күп алмаган, каберендә үзе куйган айлы сары чардуган. Ә кешеләр тормышына җырмың биреп калдырган. Зифа Сафина. Зифа,
Бабайлар, карт әтиләр турында синең тагын бер шигырың бар дип ишеткән идек. Менә бу бүләк сиңа. Бүләкне алып куйыр әле баштан. Ансын хәзерге заманда кайгыр топ мәслихәт. Куйып торасың. Шигырь сөйләргә тамаша булмасын. Гомер дигәнне беләсең. Әйдә, мин дә беләм бу шигырьне икәү сөйләп карыйкмы? Әйдәгез. Төбәтәем кысып тотып, ни күзлисең, бабакай? Яңа гына ошып үтте, балачак, шаян малай. Кулаңа кулың куеп, ни тыңлыйсың, бабакай? Яңа гына сөю диеп, был-был өздерде шулай. Күз өстенә кулың куеп, ни карыйсың, бабакай? Яңа гына үткән иде, яшьлегем дәртле агай. Сукмалма күзен текәп, ни эзлисең, бабакай? Күңел тыныч, онук үсә, газиз җирдән мәңгелеккә йорт эзлимен, балакай. Зифа Сафина. Бүләкне ал. Рәхмәт, Зифа. Уңышлар сиңа. Автордан менә булса инде иң зур камыл ул. Автордан. Рәхмәт сезгә. Туган як нинди була? Бу шигырьне 129-нчы мәктәпнең 6-нчы сыйныф укучысы Сөмбел Гобәева укыды. Әткәйле, әнкәйле дөнья хәстәрле, ашлы була. Иң беренче төс канаткан, кыршынлы, ташлы була. Туган як нинди була? Ак сакаллы, ак әбилле, иманлы, нурлы була. Ак алъяпкычлы, мәхәббәт, канатлы, кышлы була. Авыл, курайлы, күперле, гармунлы, ышлы була. Туган як нинди була? Язмышлар да төрле була. Кырыкта кыллы була. Шәлпәрәмә килгән бәхет бырмалы юллы була. Туган як нинди була? Уңган киленле яңа йорт тыкмачлы, ыңлы була. Табын мул куллы була. Җанында иярле ат яткан, гайрәтле уллы була. Туган як нинди була? Җитез һәм эшле була. Дошман килсә, илгә терәк, батыр һәм көчле була. Туган як нинди була? Ата-ана каберендә күзләре яшьле була. Үзәк өзеп үзенә тарткан, туган як шушы була. Тамырлар көчле була. Сөмбел Гобәева. Кара күзгә нык ихтиярлы килбәттә күренүче Халисә Мөдәрисова үзенә багышланган бер шигырен түбәндәгечә тәмамларга ният кылган. Мин хатын-кыз, бары яратыгыз. Минем вакыт кыска таң кебек дип язган ул. Беркадәр боерулы төсмердә яңгыраган әлеге сүзләрне көязләнергә яратучан бәндәләр үзләренчә кабул итәдер. Ничек кенә булмасын, хатын-кыз иҗатчының мәхәббәткә мөнәсәбәтен ачып бирмичә, аның тулы портретын сурәтләү мөмкин түгел. Хикмәти Худа шагыйрәнең тәкъдиргә бәрабәр сөю тәгълиматы да шул мугъҗизалы йөрәк шәрифенә турыдан-туры бәйләнгән. Халкыбыз да шуңа ишарәли. Әйе, мәхәббәт бер булса да ул ике йөрәктә яши. Халисә Мөдәрисованың уй-гамьләре дә газиз җан тәннең шушы илаһи төенләнеше аша үтә дип язар Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Татарстанның халык шагыйре Зиннур Мансуров. Биеклекләргә чакырдым, яшенле илләремә, күкрәп яңгыр яуып үткәч, ачылыр гөлләремә. Киңлекләремә чакырдым, ям-яшел яланнарга, кояшым иркәләр иде болытлар таралганда. Зәңгәрлекләргә чакырдым, җилләргә, давылларга, давыллар тынган арада, дулкыннарда уйнарга. Йөрәгемә ишек ачтым,
Үте алмадың тупсасын. Бейіклік, дауыл, яшінлер иліннен қорыққансың. Сөймәсең де, тыныш болған, өзенге юлыққансың. Халықара конкурстар лауреаты Резида Салахова. Мин көтәрмен. Халисә Мөдәрисова сүзләре Мөдәрис Газетдинов көйі. Бәйрәм сәхнәсендә Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Бариева. Көкілеріме тіліп ешімсе, көкіре ұса менің тоңымнан. Ерден керек құтқыр мені дейе, мен шоқырмам, сені шоқырмам. Тек ешінлер өтіп ұя шықса, шатлық құяш кетсе янына, жел туздырған құш бақшамашығы, мен шақырмам, сені шақырмам. Тек көңілден гінә түні бүгіні, көзлеріңе сенен түнлеріме. Yanına salkınlardan meni orala deyip, men şakırmam, seni şakırmam. Kelmez bulsam sana sözlerime bilen, yollarından şikayet ederim. Tanım bilen ders bazın orşa, men kötərmən, seni kötərmən. Tanım bilen ders bazın orşa, men kötərmən, seni kötərmən. Men barımır, seni Татарстанның казанган артисты Айгөл Бариева. Рәхмәт сезгә. Искиткеч матур, мәгънәле иҗатыгыз өчен сезгә сәламәтлек, озын гомер телим һәм безнең иҗат җимешләре тагында булып торсын. Рәхмәт бәйрәмегезгә. Халисә Мөдәрисова кайда гына булмасын, тормыш аның тирәсендә кайныйдыр сыман.
Meni Халисә укыган 5-нче сыйныф җитәкчесе итеп билгеләделәр. Укучылар бик дус һәм бердәм иделәр. Барлык чараларда да актив катнаштылар. Аларны берләштерүче, әйдәп баручы Халисә иде. Нинди генә эшкә тотынсак та балалар Халисәдән сорыйк. Ул әйтер диләр дә, тизрәк аны чакыралар иде дип искә ала укытучылары Фәния апа. 9-нчы сыйныфка Крушеволга Байгелде мәктәбенә укырга кергәч тә Халисә тиз арада сыйныфташларының әйнаманына әйләнә. Халисә безнең сыйныфка очкын булып, нур булып килеп керде. Безнең сыйныфны гына түгел, мәктәбебезне җанландырып, ямьләндереп җибәрде. Без аңа ярып шигырьләр язарга тотындык хәтта. Кыюланып китеп, талантларыбызны күрсәтә башладык. Үзебезгә ышанычыбыз артты дип сөйли иде Халисә Мәдәрисованың сыйныфташы Рәисә Нуриева. Башкортстанның Иглин районы Үктәй башлангыч мәктәбе, аннан соң Байгелде урта мәктәбе, Уфа университетының рус-татар филологиясе факультеты, анда укыганда Акчарлаклар әдәби түгәрәгенең җитәкчесе булуы, шул елларда Казанга килеп Хәсән Туфан белән танышуы, аңа үзенең шигырьләрен укуы, Татарстан шагыйрьләре белән очрашулар оештыру, аннан соң укытучылык хезмәте, район күләмендәге җаваплы хезмәт юлы. Бик күп кешеләр белән аралашу, аларның язмышлары белән танышу, тәҗрибә туплау, шигырьләр, проза әсәрләре язу, гаилә кору, улы белән кызының үз гаиләләренең матур гына яшәүләренә, оныкларына сөенү, әнә шундый бай эчтәлекле гомер юлы иҗат белән бергә үрелеп дәвам итә. Һәм әлбәттә инде каләм тибрәткән һәрбер кешенең иң зур шатлыгы ул аның китапларының басылуы, укучыларының көннән-көн артуы һәм сүзләренә җыр иҗат ителүе. Ул яктан безнең юбилярыбыз Халисә апабыз бик бәхетле шәхес. Халисә Мәдәрисова. Халисә ханым, сезне кабат белән монда чакырабыз. Сезнең сүзләргә язылган, иҗат ителгән балан җырын әлбәттә белмәгән кеше юктыр. Җыр сөючеләр арасында менә шул җыр турында бер-ике фикер әйтеп узыгыз әле. Балам шигырь җыр итеп язылмады. Икенче курста укыганда Башкорт дәүләт университетының яңа ел кичәсен каршыларга күрше бүлмәдән кызлар кунакка чакырды. Килеп кердем, шыршытыра, матур итеп бизәлгән. Ул елларда инде сатып алынган уенчыклар төзелмәгән, кулдан кискәләп, матур итеп кургаш белән бүтәрләп, төрле кар ясап, матур итеп үзебезчә эшләйдек инде. Шулар арасында шул аннан шәм, бәлки генә шәмнәр бар, хәтерләйсең, элдереп куясың да, ут шырпы белән яндырасың. Шундай гади генә бизәлгән чыршы. Һәм шулар арасында өстәрәк бер тәлгәш балам. Бу бит инде декабрь ае, сентябрьдә була бит инде балам. Сентябрьдә баланга бал тәмәкерә, менә Марсель әйтмәшләй. Марсель минем дусым язып чыккан иде. Балланнарга бал тәмәкерде дип. Курау төшкәч кенә баллана балам. Бу инде кипкәнрәк, кинәт кенә йөрәкне уеп, әни язмышы күз алдына килде. Ана язмышы. Ул бик тетрәндергеч язмыш, ана кешенең һәр барыбыз да белә бит инде. Азак инде аны икенче көннек студент кызлар бер-берсеннән укып алып инде, бер-берсеннән элек көндәлек яза торган гадәт бар бит инде. Гади генә көндәлек кул язган, шулар арасына пешереп алып яза башладылар әниләрен сагынып. Аннан студент халкы бик шаян калып, зачет бирә алмасалар да, чыгалар да, баланы өзәләр, бит җепләргә тезәләр, бик авыр чаклар, бик күп була. Йөрәкне үзәләр барыбер түзәләр бит дип шаярша башладылар. Шуннан түзәргә кирәк, балам бер нигә әйләнде шуны шаяру. Шуннан бик озак еллар үткәч кенә аңа Перим егете Сөбән Чуганаев көй язылганы килеп ишетелде. Сөз уңайыннан Халисә ханымның бүгенге көнгә кадәр Сөбән Чуганаев белән күрешеп сөйләшкәне юк әле. Телефон аша хәбәрләшү бәхетенә ул күптән түгел генә иреште. Халисә ханымның телефонында сакланган аралашуга күз салып, экранга игътибар итик. Хәерле кич, Сөбән әфәнде, менә ниһаять сезне эзләп таптым дияргә була. Исәнлек, саулыктамысыз, ни белән яшисез? Телефоныгызны беләсе килә, мөмкин булса? Илдар абый дәвам. Хәерле кич, Халисә ханым туташ. Телефон номерын җибәрдем. Исәнмесез, сез Халисә Мәдәрисова түгелме? Ялгышсам гафу итегез. Мин сезне күргән булмады, ләкин сезнең балан мине гомер буе озатып бара. Хәерле кич, мин Халисә булам. Мине дә сезнең балан гел озатып йөри. Рәхмәт ул җыр өчен. Үзем белән таныштыру өчен сезнең WhatsApp-ка бер язма җибәрермен. Соңыннан
шалтыратырмын, мөмкин булса. Менә шушындай үзара сөйләшү булды. 15 көн элек кенә Сәүбән Чоганаев белән шулай телефондан беренче тапкыр таныштык. Менә безнең танышу шушы булды. Ничә еллар, 50 ел бара менә шу җыр популяр булып. Сіз инде әйтеп үткәнчә, балан җыры татар галәменә таралганнан соң баланнарга бал тәме йөгерде. Чын бал әшкелтем була шул дип искәртте Татарстанның халык язучысы Марсель Галиев. Тәнкыйтьче Сәгыйдулла Хафизов, шагыйрә Эльмира Шәрифуллина, хөрмәтле әдип укытучы тәнкыйтьче Суфиян Сафуанов, шагыйрә, журналист Ләйсән Кәшфи, Әсхәр Габиди һәм башка бик күп кенә хөрмәтле шәхесләр әлеге балан җыры турында бик матур җылы сүзләр әйттеләр. Әйе, атаклы балан җырындагы әкрен генә баштан сыйпап эндәшүче әни һаман баласына киңәш бирә әле дип язды Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташта һәм юлында сөю уты дигән мәкаләсендә. Халисә әйтегез әле, беренче тапкыр әлеге җырны кем башкаруында ишеттегез? Беренче тапкыр бу җырны Башкортстанда Фәнүнә Сираҗетдинова дигән безнең җырчыбыз бар, ул җырлады. Аннан Нәзифә Кадырова. Соңыннан инде бу җыр бик популяр булып китте, безнең яраткан җырчыбыз, безнең мәшһүр җырчыбыз, минем дусым Зөһрә Сахабиева. Беренче тапкыр мин ул җырны чын мәгънәсендә зур оркестрга кушылып, Башкортстанның Башкортстан дип аталган зур шәһәр мәдәният сараенда ишеттем. Үземнең эш белән командировкага тизгә генә килеп китим дигән идем. Телефон аша Диләп аларга кергән идем. Диләп әйтә, Зөһрәләр монда, Бигишев белән, Хәйдәр белән кич концертка калды. Мин кайтырга кирәк. Мин шәһәрнең үзендә түгел, читтәрәк яшим, районга. Мәйтәм, әйдә кереп күршеп чыгабыз. Шуннан кирдек, Зөһрә ханым белән очраштык. Зөһрә әйтә, кал концертка. Мәйтәм, мин калам, миңа кайтырга кирәк. Шуннан инде әйдә алай булгач кирди залга, зур зал анда бездә. Искитмәле зур анда, ничә кеше сыядыр инде, әйтәлмим. Ишбулатович беләдер. 700 ләбәй, 1000 якын кеше. Шунда зал буш. Зөһрә үзенең шул хәтле матур тавышы белән сәхнәгә чыгып җырлады. Әле концерт киеменнән түгел. Зал буш, без Диләп белән шулай утырабыз. Хәйдәр кереп утырды, өчәү тыңлайбыз. Без бuna шок каттык. Мин андый тавышны, андый яңгырашны ишеткәнем юк иде. Шушы тавышны ишетеп, тышта җыештырып йөргән, коридорда җыештырып йөргән эшчеләр килеп керде. Тегендә яктыртучылар башларын тылып карыйлар. Монда тавыш режиссерлары башларын тып җыелыштылар, менә гади халык җыелышты. Җыр бетте, әллә 3-4 минут гына утырдык. Шуннан Зөһрә ханымны сырып алдылар. Аны мактыйлар, инде аны күтәрәләр. Күзенең күзендә яшь, менә беренче тапкыр мен шушындай мәшһүр итеп җырлаган тавышны ишеттем. Рәхмәт Зөһрә ханым. Барыгызга да рәхмәт. Зөһрә Шәрифуллина җырлады. Зөһрә ханыма хәтта Зөһрә Шәрифуллина бик матур итеп җырлады. Зөһрә ханымнан соң инде Хәния Фәргый үзенең кызы белән онытылмас. Һәр кем үзенчә башкара. Онытылмас матур менә шундый башкарулар булды. Рәхмәт. Шулай итеп, легендар балан җырын тамашачыларыбызга да ишеттерер вакыт җитте. Халисә Мәдәрисова сүзләре, Сәүбән Чуганаев көе башкара Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Зөһрә Сахабиева. Sarı
Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева. Гомер үтә дускай, үтә гомер. Елга акмас шулай җил исмәс. Чәчләремә менә кырау төшәм. Синекендә ята иртәбәс. Гомер үтсә үтәр җан дускаем. Зәңгәр күлмәк иштән киек без. Күңелләрне горур тотып, бары шигърияткә башны иек без. Бәйрәм сәхнәсендә Халисә Мәдәрисованың якташы, якын дусты, күренекле шагыйрә, язучы Дилә ханым Булгакова. Дилә апа белән безнең дуслыгыбыз 50 елдан артык. Мин әле 17-18 генә яшьтә идем. Шулай булай, 50-дән артык булай. Менә без аның белән аерылгысыз дус булдык. Мондый дуслык бер кайда да юктыр. Ул миңа үзенең тормыш мәктәбен бирде. Ул миңа барыр юлны күрсәтте. Аның күңеле бик җылы, бик якты һәм бик яхшы күңелле ханым ул. Һәм бик талантлы. Ул үзенең белеме буенча филолог түгел, ул табиб. Шуңа күрә аның аерым филологиядә белеме юк, ләкин аның күңеле шул хәтле нечкә. Ул художник, ул бик матур рәсемнәр төшерә, майлы буяулар белән атлар, җанвар. Аның чын художникларын аерып алгысыз. Менә шундый матур сөйләннәр белән чигә, калфаклар, картиналар, Тукай рәсемен чигә бүләк итте берничә редакцияга. Кулъяулыклар чигә, яулыклар. Урамнан үтеп барган кешеләрдә шундый нәрсә күрсәң, инде шундый әйберләр күрсәң, Дилә апаның дусы бу дисең. Һәм бик шәп шагыйрә, шәп прозаик та безнең Дилә апабыз. Кул шагыйрь Дилә апа. Ага. Дилә апа үзе безнең горурлыгыбыз, Башкортстанның горурлыгы, Татарстанның да инде. Ассаламу алейкум, барыбызны да матур кичә белән, бәйрәм белән. Зур бәйрәм, Халисәнең бәйрәме белән һәм бергә очрашу бәйрәме. Мин кичкә генә атлап киләм, чөнки мин Башкортстаннан түкмиш яшьми бер кочак сәлам алып килдем. Барыбызны да киләчәк Халисәне әле Башкортстаннан бит безнең районнарыбыз күп. Кайда яшәгәнен әйтимме? Нурлы Иманда яшәй ул. Нурлы Иман дигән район. Аннагы таулар күк гөмбәсен күтәреп тора. Иңнәрендә булган агачлар, урманнар, шундый куе, бәлкем Тукайның шүрәле нәселләре дә бардыр, без белмибез. Һәм андагы ком ташлары гасырларының серен сөйләр иде телгә килсә. Шундый матур район. Кайсы районда 300 күл бар. Бар күл. Күлләрдә балдаклы кошлар. Күзләрендә анда ап-ак чәчәкләргә, ромашкаларга күмелә яланнар. Басуларда торналар иле, торналар. Эй, баллы Башкортстан, синдә генә шундый матурлык, горур тауларыңның ташлары да мендәр итеп салып ятырлы. Эй, күлләрең нинди матур, андый күлләр, барлы күлләр тагы кайда бар. Чыршыларын үсә җәй төсендә, кыш төсендә үсә каеннар. Эй, Нуриман, төннәреңдә чикерткәләр чиртә, нечкә кылын, озан белән туа, яңа таң. Менә шунда минем ахирәтем туган, иҗат итә, шунда яши. Аллага шөкер, Нурлы Иманның уяң, дөнья кура каушадым да калдым, гафу итегез инде. Менә мин ахирәтемә безнең балалар бергә үстендә, әлхәмдүлилләh, 50 ел. Аллага шөкер. Кайгыбыз да, шатлыгыбыз да бергә булды. Тугры дус, тирән дус, мәгънәле, чын шагыйрә
тирән ул. Һәм минем бүләгем сезнең һәм безнең моң алихасы, минем яраткан йырчым Зөһрә Сахабиева. İcat etken, ol icatken benim sözlerime, jırımını. Jırlap, Halise'ye bile gitti yani. Sizin için hazır. Dilek Hanım, siz bu şiirinizne nep Halise'ye batap jırlap çıkargansızdır kibik tuyula mena. Ol jırının, ol şiirini men okuğaş, jırlap, göz yaşları oşa, benim көңілімде күйі туған еді. Мына шуны бик рахатланып мен бүләк итәбез сезгә, Халиса сиңа, Дилә ханым белән бергәләп. Дилә Булгакова көйі. Сүзләре, әлбәттә, шигърияте. Әйе, әйттем, давыллар йөгәнләдем. Зур рәхмәт. Дилә ханым ул искиткеч шагыйрә, бик нечкә шагыйрә.
Аның һәр шигыре көй сорап тора. Ул бик тә тыйнак ханым. Аның әнисе буенча ул үзенең Дәрдеманга һәм Галимҗан Ибраһимовка барып тоташканын беркемгә дә әйткәне юк әле. Менә мин беләм аны. Анда генетик көч бара. Хәзер сезнең өчен Халисәбезнең тагын бер шигырьне җырлыйсы килә, бер биттә аның тылсымлы шигырьләренә язылган бер җырны баян һәм скрипкага кушылып. Утырмадың атларыма. Ой, sizin temalisizin. Mamık şeliminin yabını Zil kum giganiden Paraklarda buranlarda O da şık diganiden Oturmadım atlarıma O şabıttır yolundan Hazır kilitine tuttum atlarının yolundan La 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 Yollarımda, sirdağımda Tutarğamı nişlerge Gidergemi sine alıp Buran kupkan düşlerge Yok gerek Doğamakla yalnızın havasında Benim ışanı kıttırılgan buranlar arasında La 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 Yok girelim doğamakla yalnızın havasında Benim ışanı kıttırılgan buranlar arasında Kiremi kovamaklı yıldızın havasına Emre şarkı kılman vuranlar arasına La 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 Татарстанның халық артисті Зөһрә Сәрхәбиева, баянда халыкара конкурслар лауреаты Илнур Ганиев, скрипкада халыкара конкурслар лауреаты Камилә Сәйфуллина. Готаш дисәң, асылы шул, илһамы югалмаган, затлы чагы, заман чагы атларын тугармаган, сөйгән, сөя һәм сөяшәк, яратып туя алмаган, шигърият дигән бәйгедә толпарын тыя алмаган. Готаш дисәң, асылы шул. Әйе, без Рәдиф абый белән менә шулай зур, озын дуслыкның бер мисалы. Мин университетта укыйм. Рәдиф абый безнең Башкортстан ягыннан бит ул Марс авылыннан, Кышнаренкадан. Менә шул елларда әйтеп үткәнемчә, студентлар үзара әдәби очрашуларга җыела идек. Башкортстаннан Зөһрә Кутлыгилдина, Әниса Таһирова, Тамара Ганиева, Рамил Янбәк, Татарстаннан безнең моннан Фәнүр Сафиннар, Зөлфәтләр, Мөдәррис Аглямов, Роберт Миңнуллин, менә Клара ханым монда утыра. Рәдиф абыйлар,
Гәрәй Рәхимнәргә чаклылар, Разил Валиевлар. Менә шулай үзара искитмәле дус матур яшәйдек. Шул вакытта без Рәдиф абый белән дуслаштык. Ул минем якын дусым, абыем, киңәшчем һәм бик хөрмәт иткән кешем. Безнең гаилә дуслыклары ул минем тормыш иптәшем белән дә таныш, Гөлдәрим апа белән таныш, менә шулай. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташ. Халисәгә үпкәлим бит әле мин, серне шиштерә бирде. Мин үзәп әйтмәкче булганым. Без Халисә белән 50 елдан артык йөрибез. Үзе белмәй. Мин генә яратам. Чынлап та безнең заман, шигъри заман, дуслык, мөхәббәт заманы булды. Шигърияттә күпме илаһият, шагыйрь дусты булса, шагыйрә. Шулай дип язган бит Шәмсиәме? Менә шуңа күрә әле эшләп китте ул безнең төр шагыйрәләр белән илһам бүлешеп, көч бүлешеп, матур итеп яшәдек. Шуның тарихы булган бер шигырь, бер чакыру. 70-нче елны Гәрәй Рәхим, Рөстәм Мингалим һәм мин Уфага әнә шул Акчарлаклар әдәбият түгәрәк чакыру буенча кунакка килдек. Һәм шунда Халисәне беренче мәртәбә күрдек. Әлбәттә барыбыз да гашыйк булдык аңа. Һаман чәчрә аталмаган гөлдәй яшидер дип илен ят итеп Казанга без бер чакырдык сине. Җырларыңны сагынып яд итеп. Бик күрәсе килгән иде сине. Моңсу итеп түгел, шат итеп. Сөйләштек без, дуслар, киңәштек бер. Кирәк нидер эшләп карарга. Туфрагын без алыштырыйк гөлнең. Чакырыйксың җырын Казанга. Аңа ихтибарсыз җирдә бәлки гөлләр йоклый булыр, баш иеп, язмышына күнгән булыр алар. Яшәсләр дә яшь коеп, битараф мидең үз хәлеңә. Киләлмәдең катгый карарга. Бер чакыру йөрде сезнең якта. Бер кайтаваз кайтты Казанга. Син килергә теләмәдең ахры. Ким яшәсен гүзәл Башкортстаннан соң ят итеп. Күрәсе килгән иде сине Казан кызы итеп, шат итеп. Тиңсез чәчәк атар горур гөлне сагынырга калды ят итеп. Менә шул шигырь язганга 50 ел артык вакыт узды. Без бер-беребезнең юбилейларында катнаштык, шигырьләр языштык, мәкаләләр языштык. Һәм аның инде барызда күреп торасыз, нинди зур шагыйрә булганында, прозада эшләгәнен, драматург булып танылган күреп, һәм Башкортстанда, һәм Татарстанда сөекле бер әдип булып яшәгәнен күреп торам, сагынып торам һаман да. Һәм менә бүген зур юбилеемда, матур юбилеемда мин чәчәкләргә, аның үзенең иҗат чәчәкләренә кушып, шушы фәкыйр генә букетымны бирәм. Рәдиф Гаташ. Рәхмәт Рәйсән. Иң затлысы булды инде бу. Кыл кебек нечкә, сизгерсин, җидегән кебек серле, җиде җилгә ачык җаның җиде төс кебек төрле. Бер кылың калган чакта да иң кара көннәреңдә
40 төрле моң чайкалды, өмөттен күлләрендә дип җидегән дигән шигырен юллый Халисә Мәдәрисова каләмдәш дусты, шагыйрә Илсөяр Ихсановага. Бәйрәм сәхнәсендә Саҗидә Сөләйманова, Хали Такташ премияләре лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илсөяр Ихсанова. Рәхмәт. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, кадерле дуслар. Чынлап та без монда барыбыз да дуслар. Сез минем дустымның бәйрәмен котлап килгән барыгыз да миңа якын дуслар кебек. Рәхмәт барыгызга да бу кичәгә килгән өчен. Халисә апа турында монда бик күп матур сүзләр әйтелде инде күбесе. Иҗатына да бәяләр бирелде. Мин бер генә ягын әйтеп китәсем килә Халисә ханымның, Халисә апаның. Ул менә күрдегез, аның гомер буе бергә янәшә атлап барган дуслары бар. Һәм аның яңадан яшьләр арасында яңадан дуслары туып, менә шушы әлегә ишеткән шигырне миңа бүләк иткән иде, туган юбилеемне килеп кутлаган иде, һәм кулыма менә шушы ләззәтне кигезгән иде. Шушы аңарга җавап итеп язган шигыремне бүген бүләк итәм. Сәбәп кирәк инде батала. Біләктә көмеш біләзек, көндә кимим, кием сирәк. Көязләнеп йөрер өчен ниндидер зур сәбәп кирәк. Бу біләзек миңа бүләк, тик дустымны күрәм сирәк. Очрашыр өчен безгә ниндидер бер сәбәп кирәк. Сәбәп кирәк күрешергә, сәбәп кирәк көлешергә. Бер сәбәпсез вакыт җитми хәтта хәл белешергә. Беләзегем кидем бүген. Сәбәбе бар, дустым килгән. Аның бүген бәйрәм киче. Күңелем тулды әллә нидән. Көмеш кебек сыза гомер. Кирәк түгел аңа сәбәп. Ярату да бер сәбәпсез күңелләрне тора бәйләп. Бик яратам Халисә апа, һәм сезгә иҗат уңышлары телим, иң мөһиме сәламәтлек телим, һәм Сайран җизнигә сәлам әйтәм, чөнки Халисә апаның шулай матур булып, яшь булып саклануында әлбәттә аның тормыш иптәше Сайран җизнинең дә бик күп өлеше бар дип беләм. Рәхмәт. Халисә Мәдәрисованың Яр исемле повесты да үткер әхлакый мәсьәләләрне кузгата. Монысы инде соңгы елларда һәр төрле пычрак юллар белән бик тиз байып киткән һәм шул байлыгын кыргый нәфесен куандыруга гына тоткан яңа урыс, яңа татар дип йөртелгән эшкуарларның чын йөзен ачуга багышланган. Байлыгы белән бөтен нәрсәне сатып алып була дип ышанган Радмир Халиков шибәр кыз Зөбәрҗәтне матурлык бәйгесендә җиңүче итеп танытып, хатыны ясауга ирешә. Ләкин матди байлык кәләшне дә, үзен дә чын бәхеткә юлыктыра алмый. Радмирның алтын көмешкә кыйнган йортында атлас ифәккә төрнеп яшәгән Зөбәрҗәт өчен бу тормыш кенәрине бикләгән читлек булып кала. Нәтиҗәдә аның гомере рухи һәм җисмани фаҗига белән тәмамлана. Зөбәрҗәт яңа эшкуар явызлыгыннан котыла алмый, һәлак була. Сезнең игътибарга шушы Яр повестеннән үзек тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямов укый. Нәрсә җитми бу хатынга дип уйлады, соңыннан тушта куйганда Радмир Зөбәрҗәт турында. Бөтен нәрсә бар. Ашау байдан, үлем Худайдан дигәндәй кием салым зиннәтле гаражда бер түгел 3 машинасы тора. Өйдәге хезмәтчеләр һәр теләген баш өсте дип үтәп кенә баралар. Үзе дә хатынына игътибарлы кебек, ләкин Зөбәрҗәт карышмый да, ризасызлыгын да белдерми, барыбер арада мөнәсәбәтләр киеренкелеге, салкынлык, иң хәвефлесе битарафлык сизелә. Бала кирәк, бала дип ачынып уйлады Радмир. Бу хатын туеп сикерде, күкәй эчендәге сары кебек кенә яши, дөньяның җил давылы, кары яңгыры тигәне юк. Шөгыль кирәк. Өй тулы тренажерлар, теннис кортлары, аэробика, театр, концертлары гына җитми, бала кирәк. Аларга бала кирәк иде.
7 ел бойына бергә яшәү нәтиҗәсе булып, бүгенге көндә диван кәнәфиләрдә үзе зурлыгы йомшак уенчыклардан, бүлмә саен урнашкан 4 кеше сыярлык аквариумнардагы балыклардан һәм аз сүзле хезмәтчеләрдән башка өйдә җан әсәре юк иде. Иң яхшы белгечләргә күренеп, иң яхшы шифаханәләрдә дәваланып карасалар да, табиблар анык кына кем гаепле икәнен ачыклый алмадылар. Соңгы вакытта араларының салкыная баруы торган сайын ныгырак борчый Радмирны. Һәм моның сәбәбенең нидә икәнен уйлап та анык кына җавап таба алмагач, ул Зөбәрҗәткә урын алыштырып торырга, аны вакытлыча каядыр җибәреп алырга, бераз аерым яшәп алырга кирәк дигән фикергә килде. Сагынсын, юксынсын әле мине дип уйлады ул. Бассейнның мәрмәр ярына чыгып басу белән Зөбәрҗәт резин башлыкларын салды. Иңнәренә көлтә-көлтә булып алтын сыман чәчләр ишелеп төште. Нинди матурлык дип ирексездән сокланып куйды ир. Утыр гүзәлем, безгә сөйләшергә кирәк. Зөбәрҗәт кәнәфидә яткан йомшак сөлгегә уранып сүзсез генә Радмирның каршысына килеп утырды. Минем эш күп икәнен үзең дә беләсең. Ә сиңа аз вакыт белгәнемне мин үзем дә аңлыйм, ләкин башкача булмый. Шушы кызулык белән бармасаң, дөнья арбасыннан төшеп калганыңны көттә тур. Бу каһәр соккан бизнес акырнайганны тәп югалтканны яратмый. Кыскасы шул, сөеклем, синең эшең куша күреп торам, сиңа күңелсез. Безгә биразга аерылып торырга, сиңа миннән ял итәргә, мине сагынырга кирәк. Мин сиңа 2 вариант тәкъдим итәм. Беренчесе, теләсә нинди шифаханәне сайла. Бераз дәваланып, ял итеп ал, яки иртәгә үзең теләгән илгә туристик путевка белән китеп бераз җилләнеп йөреп кайт. Радмир бераз тынып торды. Ләкин минем шарт Жанага белән, диде ул аннары. Зөбәрҗәтнең ирен читенә сизелер-сизелмәс кенә мыскыллы елмаю чыкты. Жанагының кем икәнен ул яхшы белә иде. Радмирның тугры эте ул. Иң аяусыз овчаркасы, хезмәтчесе, карашкысы. Өченче вариант мөмкинме? Диде Зөбәрҗәт. Әйт, нинди? Мин үземнең авылга, туган нигезгә кайтып, берәр ай турып килергә теләгән идем. Минем шушы вариантка гына риза буласым килә. Тик минем дә шартым бар. Тугры этеңне жанагына миңа ияртмә. Зөбәрҗәтнең авылга кайтуына ай ярым вакыт үтеп китте. Ул үзен инде авылныкы дип хис итә иде. Күршесе, классташы Рита белән ара-тирә нәкъ авылча бер-берсенә йомышка мазарга кергәлиләр, берсе тәмләй бер пешерсә бер-берсенә кертәләр, авыл гайбәтләрен сөйләшеп алалар. Таза-муртаза Ританың ире һаман үҗәтләнеп гөр күтәрә, үзе "Мин Америка президенты булсаммы? Мин Англия короле булсаммы?" дип шапырына. Каршындагы күрше Габидин абзыйлар йорт күтәреп яталар иде. Моратның "Шулай эшлиләрме яна? Ниргәне тегеләй салалар, булай салалар, мин булсаммы?" дигән сүзенә Зөбәрҗәт "Кеше өйрәткәнче җил капкаңны рәтләп куй, әдәм рәтле бик яса, юкә бау белән элдерәсең, хатын җилкәсен кимереп, мускул үстереп ятасың шунда" дип ышкындырды. Морат көтелмәгән атакадан баш таптырап калды. Аннары бурлат кебек кызарды да шәрелдәп җибәрде. Монда кайтып кеше хатыннарын бозып, нишу акыл өйрәтергә? Ирең бар өстеннән чит ирләрне аздырып йөрисең. Синең Шамил белән шиш-пышыңны бөтен авыл сөйли. Тай Уфаңа, минем хатынга якын киләсе булма, хәзер бозасың син аны. Тагын икегезне бергә күрсәм, Ританы бәреп үтерәм. Уфага иреңә хәбәр итәм мин сине, сөйрәлчек. Мин синең ирең булсаммы? Зөбәрҗәтне яшен суккан кебек булды. Чыннан да авылда Шамил белән алар хакында гайбәт таралып өлгергән иде инде. Гел бер төрле аккан авыл тормышын җанландырып җибәрер өчен моннан да кызыклырак һәм серлерәк сенсация юк иде. Имеш Шамил гүзәлне ташлый икән, имеш Зөбәрҗәт иреннән качып кайтып киткән икән, имеш икесе шәһәргәме, аннан да ераккаракмы китәргә җыйналар икән. Мескен Шамил рәхәт күрмәде инде. Уңмады шул ичкече хатыныннан. Аны аерып яңа дөнья курса да гаепләрлек эш юк, диләр кайберәүләре. Икенчеләре өстерәлгеч, оятсыз Зөбәрҗәтне әйтәм. Ир җитмәгән кебек Уфасын ташлап кайтып, менә дигән гаиләне боза. Себерке диләр иде. Илдар Куямов. Ташлар җыям. Төсле ташлар. Дөнья гүзәл, дөнья сада. Тормыш кебек шал дулкыннар бер тына, бер ярга бәрә. Дулкын чигә юеш ташлар, берсе якут, берсе алмаз, я Зөбәрҗәт кебек яна, кем иелеп аны алмас.
Мин әкият дөньясында, асыл таш дим аяк аста. Тик тамчылар кибәләрдә, әйләнәләр шуйыр ташка. Үлән урлар, сүнә төсләр, таш булып кала бирә. Ә битараф шал дулкыннар яңа ташлар кага бирә. Асыл таш дип шуйыр ташка алданулар булды инде. Бер балкысам, мең сүрелдем, күңел әрнеп тынды инде. Ушым тулы, кесәм тулы, жонда ята күпме ташлар, җыйдым үзем бәрде кеше, яраланды җаннар, башлар. Яуган ташлар авырттырып күңелемне китеп килә. Гомер үтә, шул ташларны санар вакыт җитеп килә. Ташлар җыям. Тик дөньяга мин таш түгел, аш атармын. Күңелемә атканнарын, йөрәгемә ятканнарын, җырларымда балкытырмын. Üçüncü isimdagi drama ham komediya teatri artisti Rezida Salahova. İşimizni şiir bilan davom etamiz. Oralarda Oyg'ina Xolisa Mudarisova so'zlari, Mudaris G'azitdinovga. Farida Olsu dueti boshqara. Tatariston ot qazangan artistlari Farida Ahmadshina ham Olsu Sung'atullina. Ularga birga o'rin hazırlaymiz. Ham o'zlarini chaqiramiz. Su
Мөдәррисованың «Бер башы» дип аталган шаян хикәясеннән өзек Илдар Кыямов тәкъдим итә. Яшәр өчен ат кирәк. Кем белми аны? Яхшы ат булса тагын да шәбрәк. Ат дөньяның тоткасы, ат ашата, арт ягастына көндә булмаса, салып тегесе монысы да кайта. Бишәне силысы вакыт капчыклап фуражы ашлыгы дәләгә, тик соңгы вакытта Сәвит Фаик белән Зафирма Әсхәт бик җаһилләштеләр. Бигрәк тә малчы Хәсән фураж урлап эләккәч, фермага кызыл пышмакка җыеп җыелыш үткәрделәр. Значит, җитте агайыны фураж белән шаярырга, закон каты хәзер. Алай-болай җит кирсә юлда туктатып шаналарыгызга тинтү үткәрәчәкбез. Аннан үзегез беләсез, атны алу гына түгел, милиция юлыннан башыгыз чыкмас, значит, дип куркытты Сәвит Фаик. Зафирма Әсхәттә аңлашылдымы, Әхмәт Гали абзый дип тәгаен аңа карап үстәде. Кемнән кем икәнен карап тормыйбыз. Бу инде турыдан-туры янау иде. Демәк, ул шик астында. Шундай уйларга батып, Әхмәт Гали иртән-иртүк малкайны җигеп ферма ягына кузгалды. Тизрәк маллар алдына корма салырга, силосын ташырга, бузауларга пишән китерергә, шул арада чиләк, сөт флягаларын юучы савымчыларның авыл хәбәрләрен, гайбәт ләшкитләрен дә тыңлап өлгерергә кирәк иде. Чөнки өйгә кайткач хатыны Сәлимә полный сорау алачак. Нинди яңалыклар? Ни сөйлиләр? Кемне яманлыйлар? Кемне мактыйлар? Кем кемгә нәрсә әйткән? Кем кавышкан? Кем аерылышкан? Ферма ул авылның штабы. Bütün яңалыклар да менә шунда туплана. Менә бер заман сыкы каткан агач ферма ишеге беренче бузаудан кутылып чүбен сала алмый интеккән сыер шикелле ыңгырашып ачылып китте. Бар арасыннан Сәвит Фаик белән Зафирма Әсхәт пайда булды. Значит, исәнлектәме, агайны, эш барамы? Ару әле бара, уртасында бул Фаик абзый. Как раз сыерлар астын алабыз. Тот көрәк сабын, Фаягилгә файдаң тияр. Ул көрәк сабы тотып өйрәнмәгән. Китте көлешү, китте төртмәтелләшү. Значит, агайны эшегез биткәч, кызыл пушмакка җыелышыйк әле. Бер кәлимә сүз бар иде, диде Сәвит Фаик. Зафирма Әсхәт белән чыгып киттеләр. Эш биткәч, халык кызыл бүлмәгә тартылды. Савымчылар өйгә алып кайтырга дип тутырып куелган, куенга тыгылган берәр шешә сөтләрен кем кая кар эченә батырдылар. Әсхәт сүзне уратып нитеп тормады. Иптәшләр, эш булай тора. Сез беләсез, мин Зафирма булып көп еллар эшләдем. Гомер буе дигәндәй, әйтергә кирәк тырышып эшләдем. Сүз кая барганын аңламыйча аптырап калган халык гөрләшә башлады. Сузма инде, турысын әйт. Эш нидә? Җәмәгать эш менән иде, дип сүзне дәвам итте Зафирма Әсхәт. Җомга көнне колхозның еллык отчет сайлау җыелышы алдыннан безнең бригаданың да җыелышы тәгаенләнгән. Эштән китәргә җыенмый микән бу дип уйлап куйган идем дә, мин сине Әсхәт туган хак икән дип сүзгә кушылды малчы Нәгыйм. Китсә дә жәл түгел инде, тырышмады түгел, тырышты. Дип өстәде фураж урлап тотылганнан соң иптәшләр судына җәза алып, аттан колак каккан һәм су куарга тәгаенләнгән Хәсән. Авыр инде, авыр. Өйдә ширле хатын үзе көне-төне фермада дип өстәде Галия. Әсхәт абзый кебек белдекле Зафирманы каян табасыз бүтән? Җибәрмибез дип кычкырып җибәрде. Көтелмәгән хәбәрдән чак ушына килгән Әсхәтнең уйнашчысы Миңсылу. Сәвит Фаикның "Значит, туктагыз әле агайны, туктап торыгыз" дигән сүзе тоташ гүләү астында югалып калды. Китсен, җитте аңа. Яшерәк кешене куярга кирәк дип шәрелдәде. Былтыр падеж өчен акчасын тотып калган бузау караучы Әлфия. Калсын, өйрәнгән яу сугышырга яхшы дип яклашты Миңсылуның ахирәте Гөлсем. Фаик белән Әсхәт нидер әйтергә теләсәләр дә беркем дә аларны тыңламый иде. Ояты бетте Әсхәтнең. Тере хатын өстеннән уйнаш итә. Китсен дип кычкырды арттан кемдер. Җибәрмибез, эшләсен. Әллә кемне тәгаенләгәнчә белгән кеше әйбәт була. Әсхәтнең үз хәле хәл иде. Кичә төн уртасына чаклы Миңсылуның кышкылыкка тәгаенләп туңдырып эрителгән кайын суыннан коелган әче балын чамадан тыш шөмерү аркасында бәүл куыгы шартларлык булып тулышкан. Кеше йомышын үтәү теләге миен бораулы иде. Түзәр әмәл калмаган. Әсхәт Фаикның колагына иелеп нидер пышылдады да, өстәл артыннан торып урамга чыгып китте. 1 минутка тынлык урнашты.
Халитки ситуация менә хәзер җиткәнен җаны тәне белән тойды Әхмәт Гали. Или. Теге кисәтүне онытмаган иде ул. Тәвәккәлләде Әхмәт Гали. Җәмәгать диде ул, тавышына кискенлек өстәп. Җитәр Әсхәткә халыктан көләргә. Безнең фермада хәлне хөрти икәнен барыбыз да белә. Сыерлар күтәрәм хәлендә, сөт аз, су кушмасаң бөтенләй юк шутында. Нәсел үгезе ябык, хәлсез, сыерларны каплый алмый, пагеж зур. Өлгән бузауларны тирес астына күмү мисаллары да бар. Тизрәк сөйри торган транспортерлар ватык, паелкалар эшләми, Нурия сеңел әйтмешли фермада әхлак түбән. Бетерде ферманы Әсхәт, бетерде. Соң булганчы котылыйк бу кешедән авыр тынлык урнашты. Ниһаять файык сүз алды. Значит, агайны эшнең төбенә төшмәдегез бит әле сез. Әйе. Эш шунда ки, безнең председательне районга алалар. Аның урынына колхоз председателе итеп райкомнан иптәш Әсхәтнең кандидатурасын тәкъдим итәләр. Шуны сезгә җиткерергә фикерегезне белергә теләгән идек. Тирән тынлык эчендә шыгырдап ишек ачылды. Бик тәкәббер кыяфәттә Әсхәт президиум артына кереп утырды. Әхмәт Галине яшен суккан кебек булды. Күз аллары караңгыланып китте, тамагына төер тыелды. Ул күзләрен йомды. Бер секундка муенында аты канатының кайнар тынын үпкәле карашын тойган кебек булды. Ул тагын тамагын кырып алды. Кичекмәстән ситуацияны төзәтергә кирәк иде. Авырлыклар күп булса да, бик күп көч түгә безнең Әсхәт туган ферма өчен. Ә безгә күрсәткән ярдәмен сөйләп аңлатып булмый. Азмы күпме кимчелекләр бар икән бетәр алар. Бетә. Ни эшләсен? Бер башы бит. Бер башы. Ә булай зур эшкә лаек, бик лаек Әсхәт туган. Райком дөрес уйлаган. Аның кандидатурасын ике куллап яклый. Кемнәрдер кулактан кулакка сөйләшеп, кемнәрдер көлешә таралыша башладылар. Түрәләрнең кашовкага утырып кузгалып китүләрен көтебрәк торган савымчылар көт астыннан шешәләрен суырып алып куеннарына тыкты. Әхмәт Гали генә утар артына карга күмелгән бер капчык фуражны бүгенгә чанага печән астына салмаска булды. Дөнья хәлен белеп булмый. Дус бар, дошман бар. Алла сакласын. Татарстанның кызыган сәнгать эшлеклесе Илдар Куямов. Таны мине үзең генә, аяк төн арасыннан, карашымны эзләп тап син, мең күзләр арасыннан. Серле дөнья бул син миңа, мәңге ачылмас тылсым. Юллар читкә тайырса да, ерак якыным бул син. Күңелемә канат куяр, йөрәгем моңнары бул. Болытлы да, кояшлы да, иң матур җырларым бул. Бер кешедә белми торган күңел өмете бул. Минем өчен гади түгел, әкият егете бул. Тик миндә генә ялгышма. Мин түгел иң зур йолдыз. Юк, серләр эзләмә миннән. Мин гади генә бер кыз. Йолдыз димә, кояш димә, алтын да көмеш димә. Ничек барман шулай ярат. Бары шул килешкән. Аллаһка шөкер, безнең иҗат дуслыгыбыз инде 200 елдан артык дәвам итә. Шушы вакытта бик күп җырлар язылды. Алар татар башкорт эстрадасында үз урындарын алып, әлеге вакытта да радио телевидениедән яңгырап торалар. Димәк, иҗатыбыз бушка булмаган, бер көнлек кенә җырлар язылмаган. Мин шулар белән бик горурланам. Әлбәттә, сезнең матур күңелләрне тетрәндерерлек шигырьләр булмаса, андый җырлар тумас иде. Рәхмәт Халисә апа сезгә иҗатыгыз өчен, күңел түрегездән язылган моңлы шигырьләрегез өчен. Аеруча рәхмәтләремне белдерәсем килә инде сезгә. Сезнең әсәр буенча Башкорт драма театрында куелган Бәхет хакы музыкаль мелодрамасы өчен. Анда шулай ук сезнең шигырьләрегезгә язылган 10 җырыбыз яңгырады.
Аналарны Башкортстанның атказанган артистлары башкарды. Әлемдә Фидан Габыйгагар үзегенә дә ни тора. Ул спектакльдә өстендә эшләү үзе бер бәхетле мискиннәр булды. Рәхмәт сезгә. Бүгенге бәйрәмебезне котлап 20 ел элек язылган Рәсим Низам башкаруында татар җырында лауреат булган Сагындым сөйгәнемне җырын рәхим итеп тыңларсыз. Беләм икән ерактарда ялгызым йөргәнемне дөньяларның кызыгы юк сагындым сөйгәнемне искәләп үзгәләмәгез әрнигән йөрәгемне Ömürlerimde şen tügen Sağındım sigerimde İskelem üzgelemegiz Erdigen yüreğimde Ömürlerimde şen tügen Sağındım sigerimde Ömürlerimde şen tügen Sağındım sigerimde Sağındım sigerimde Тәбрик итәм сине чын күңелемнән. Мин бит синең шигъриятыңны, иҗатыңны, җырларыңны якын итүче генә түгел, үзеңне шәхсән белеп аралашуым белән бәхетлемен. Шуны җиткерәсем килә сиңа. Кайчандыр сәясәт юлында син очрадың. Син миңа терәк булдың. Син минем ышанычлы кешем булдың. Нинди зур бәхет. Без синең белән синең туган якларыңа, туган Нуриман халкына нинди дә булса хезмәт күрсәтә алдык дип уйлыйм. Ансы өчен аерым рәхмәт. Әлбәттә сәламәтлекләр телим. Әлбәттә күңел тынычлыгы булсын. Әлбәттә үзең әйткәнчә диңгез акчарлыгы булсын күңелең һәм әле очарга да очарга, яшәргә дә яшәргә, иҗат итәргә насыйп булсын. Котлыйм сине, бик яратам сине. Nihayet biz икәү генә. Зарыктырган, көткән тартылу. Җаным тулы сирем, әйтер сүзем, йөрәгемне үткән талпыну. Мең мәшәкать, мең ваклыкка ярап, гафу итче тагын соңладым. И сөеклем, уңдыңмы син миннән? Уңдыңмы син? Әллә уңмадың? Минем куллар синең йөзне назлый. Кайнар дулкын күчә каныма, булмышым йолдыз күче булып галәмнәргә чаклы агыла. Таңга чаклы бүген сөйләшербез, тансык миңа синең якынлык. Ни әйтсәм дә беләм, син түзәрсең, алдашырга шуңа хакым юк. Әйтер сүзем, синең аша насыйп, әгәр эшләр белән юк бәхәс. Ниһаять без икәү. Икәү генә. Эй сердәшем, тугры ак кәгазь. Халисә Мөдәррисова. Яшьтә үзем турында үзем шаярып катыш. 70 көндә җәй уртасы. Анда кибә пешән. 70тә дөнья түгәрәк. 70тә килә көчтән. Йорт салынган, җиһаз җиткән, ихатада машина, пенсияда килеп тора. İpi tuzluk başıma. 70'te ikinci yaşlık. Onuklar süygen vakit.
Хәләлдән дә бер җылы сүз ниһаят тигән вакыт. Иренсәң күчереп була, бүген генә, иртәгә. Ир дигәнең бик үк тими, юк бар белән теңкәгә. Чөнки ул да китеп бара, еллар төяп җилкәгә. Әллә ни исе дә китми, йөресәң дә халатта, ул да пижама, кәвештә, димәк шул ук хәләттә. Балачага басып килә, ныклы булсын гына көч, рейтингта иң югары нәнәй дигән күрсәткеч. Иң зур бәйрәм пар чыгару сөт түгел каймак кына, атнага бер миллек белән мунчада җайлап кына. Бер сүз белән әле уен, дата түгел, ташлама, гомерләрнең иң шәп чагы 70-тән соң башлана. Сиңа да теләгем шушы, үрнәк булып яшәле 70 яшьлекнең картлыгы, картлыкның яшь чагы үч итеп еллар йөгенә рәхәтләнеп яшәле. Тагын бер кат яшнәле. Күлмәк. Саклап кидем күлмәгемне. Ваклап кидем. Тузаннардан, кирләреннән паклап кидем. Ефәк җиңен эләктерде энҗетимә. Тушын гизәп, ялтлап торды көмеш кимә. Изүннән сөю угы кыеп төште. Бу яш җаным йолдызларга чаклы күчте. Бөтерелгән итәгенә тиде тизе. Билбавында кулларының кайнар эзе. Матур иде, ай күлмәгем, ялкын иде. Сөям дигәч, кесәсендә шиткән шикле кулъяулыгым. Учларына төшәр вакыт якын иде. Тик акылда ярамыйдан салкын иде. Тышта бүген кыш булса да язлар дим. Күлмәгемне сандыгымнан алып кием. Саклап кигән күлмәгемнең җиңе кыска, үзелеп тормай, билләре дә сыймый учка, изүе дә үз яуларын алмый инде, итәгенә бер кем караш салмый инде. Күлмәк бар да, вакыт ләкин бәсен кискән, бары үкенечләр белән тулы кисәм, антлар да юк, хатлар да юк, күлмәк исән, истәлегән калыр иде, мин дә исән. Күзге сөюм, кыйыклап яңгыр сибәлим, соңгы нур көлкәсенә, күшеккән кош кирип качты наратлар бөдрәсенә, усакларның кочагында чайкала күзге ялкын, тыелган сөю шикелле, берчә ут, берчә салкын, күзнең соңгы җылы җиле тәрәс капкасын ачты. Минем күңелем дә шулай бер болытлы, бер якты, ирфиядәй берәүздә тирбәлә, авырый канат. Язда кем дә сөя ала, син мине көздә ярат, күземдә мине ярат. Уй каурыйны очлап алып, маныйм микән карага, кайырлып караганда вакыт керә арага. Хәтер тибә таш диварга, куйын танчысы кебек, сәгать телеп, көпчәк шавы, яшен камчысы кебек, яшьлектә вакыт вакланмый, гомер өләшә генә, кояш көлә, яңгыр бии, җилләр сөйләшә генә, уйлар üzülеп, сагындырып, үткәннең чәчен тарый, битли ишекләрен даулап, йозакларын җил талый. Хәрәкәттә хатирәләр, кайтмаска калган йөзләр, анда ачыш, анда табыш, җанга кадерле сүзләр, каләмең учлап ал да, бер җылы җыр яз диләр. Таныштырган, табын корган, сөйгән, сөйлгән затлар, күлмәк теккән, дага бүккән, түләсене түләгән һәм дөньяны кышкан чаклар, үкендерә үтәлмәгән, түнелгән аманатлар. Яңгыр җылый, җил зарлана, кояш көлми, карала, вакыт дисбе тимәседәй, шуа бара, тарала. Кем сагынып җыр язарга, каурый маныр карага. Халисә Мөдәррисова.
Халисә